Бүре. Бүре бик батыр һәм акыллы хайван. Ул бик әйбәт аучы да. Бүре яхшы ишетә, бик ерактан да ис сизә. Төнлә көндезгегә караганда да яхшырак күрә. Бүре йорткыч хайван. Ул ит ярата. Шулай да бернинди җәнлек тә тота алмаса, җиләк җимеш һәм гөмбә дә ашый. Әмма кыш көне хәтта 2 атна дәвамында ач тора ала. Бүреләр парларга яисә өерләргә берләшеп яшиләр. Иң зур өергә якынча 36 бүре берләшә. Һәр өернең үз җитәкчесе, өер башы була. Җитәкчеләрен сайлаганда бүреләр аның тышкы кыяфәтенә түгел, ә холкына, характерына игътибар итәләр. Корку белмәс, батыр бүре өер башы итеп сайлана. Бүреләр гадәттә ачык һавада йоклыйлар. Эннәренә алар бала табар вакыты җиткәндә генә керәләр. Бу гадәттә яз көне була. Балалары кичкенә булганда ана бүре өненнән бөтенләй дә чыкмый. Ана бүрене һәм балаларын бу вакытта ата бүре ашата. Ул ауга чыгып, гаиләсенә азык табып кайта. Видео сиңа ошадымы? Лайк куй һәм безнең каналга языл.